Hayırlı günler. Biz Salat J 2024 J2 компаниясы стартына һәм сәләтле балаларга һәм талантлы яшьләргә ярдәм итү өлкәсендә Самрух 9 еллык республика премиясенә багышланган матбугат конференциясенә җыелдык. Һәм мин кунакларыбызны тәкъдим итәм. Тимур Җәүдәт улы Сөләйманов, Татарстан Республикасы рәисе ярдәмчесе, Алдынгылар хәрәкәте оешмасының республика бүлеге җитәкчесе, Айгөл Азат кызы Сабирова, Татарстан Республикасы яшьләр эшләре министры урынбасары, Айгөл Тахир кызы Габдрахманова, Сәләт яшьләр үзәге директоры, Аяз Фәнис улы Ханафин, Сәләт яшьләр үзәге директор урынбасары, Сәләтле җәй үзәге җитәкчесе, Илзия Халит кызы Нәҗипова, 9 Самрух ел премиясының ел әйдәманы номинациясе җиңүчесе. Һәм беренче сүзне Айгөл Габдрахмановага бирәбез. Сез әйтеп китсәгез иде инде менә бу премия хакында тулырак һәм умуми мәгълүмат җиткерсәгез иде. Хәерле иртә, хөрмәтле масс күләм мәгълүмат чаралары хезмәткәрләре, хәерле көн безне караучылар. Бик зур рәхмәт чакырганыгыз өчен һәм традицион сәләтнең җәйге аланнарына һәм Самрух ел премиясенә багышланган пресс-конференцияне оештырган өчен. Быел безнең Самрух ел премиясе 9-нчы тапкыр үткәреләчәк һәм быел инде безнең 9 яңа исем билгеләнәчәк, 9 төп номинациядә. Бүген кич белән сәгать 6-да Пирамида күңел ачу үзәгендә без аларның исемнәрен беләчәкбез һәм инде кемнәр килә алмаячак, безнең туры эфир булачак һәм анда да карый күзәтә алачаксыз. Һәм төп номинацияларга өстәп безнең әле тагын махсус номинациялар да булачак, кайберләре беренче тапкыр үткәрелә. Шуңа күрә бу сюрприз һәм сер булып калачак. Тагын шулай ук яңа өстәмә тагын 9 исем билгеләячәкбез һәм беләчәкбез. Шушы премияга килгәндә ул ел дәвамында сәләтне үстергән, сәләтне ныгыткан һәм сәләткә яңа кешеләрне җәлеп иткән кешеләрне таныту, аларга рәхмәт җиткерү һәм инде нәкъ менә шушы ел дәвамында сәләтне үстергән кешеләргә рәхмәт йөзеннән Самрух сынын тапшыру һәм инде шушы иң оста әйдәманны, иң оста өлкән әйдәманны, директорны, сәлкешне, командаларны, әйтик кулдашлар, яисә сәләт аланы номинацияларында аларны белү, таныту һәм инде сәләтлеләрне берләштерү форсатыннан үткәрелә безнең традицион Самрух ел премиясе. Шуны әйтергә кирәк, шулай ук әлбәттә сәләтнең эшчәнлегенә зур өлеш керткән кешеләргә, командаларга да рәхмәт әйтү. Ел дәвамында безне үстерүче иң беренчеләрдән булып Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Нургали улы Миңнеханов һәм аның командасына рәхмәтләрне җиткерү, әлбәттә безгә ярдәм итүче министрлыклар, яшьләр эшләре министрлыгы, мәгариф һәм фән министрлыгы һәм башкалар, һәм дә инде сәләтнең партнерлары, сәләтнең әти-әниләре һәм сәләттә кайнаучы сәлкешләр, әйдәманнар, сәләтлеләр командасы һәм менә шушындый сәләт гаиләсен берләштерә торган премия бүген булачак һәм инде без аны күзәтәчәкбез кич белән Пирамида күңел ачу үзәгендә. Һәм шулай ук кышны матур итеп Самрух ел премиясе белән тәмамлап, без инде сәләтнең җәйге кампаниясын ачырга ниятлибез. Март башында язлар килеп җиткәч, без инде сәлкешләрне җыячакбыз безнең җәйге аланнарга. Менә шулайрак кыскача әйткәндә. Һәм инде ел нәтиҗәләре буларак карап үтәргә тәкъдим итәм видеороликны, әгәр дә мөмкин икән. Монда кыскача ел нәтиҗәләре. Сәләт. Нинди тирән мәгънәгә ия шушы кыска гына сүз. 1994 елдан башлап, аның мәгънәсе тагын да киңәя бара. Сәләт ышаныч бирә, үстерә, ұшар қанатлар қоя. 2024 елда сәләткә 30 яшь тула. Шушы вакыт ішінде 65 бала һәм бір аланнан башланган сәләт хәрәкәте Татарстан гына түгел, татарлар яшәгән барлык төбәкләрдән килгән балаларга һәм яшьләргә зур мөмкинлекләр бирүче системага әверелде. Узган елда хөкүмәтебез һәм шәхсән Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Нургали улы Миңнеханов ярдәме белән сәләттә 100ләп проект тормышка ашырылды. 30 белем бирү сәламәтләндерү аланы эшләде. Изге Болгар җирендә Болгар туган тел форумы оештырылды. Биләрдә 6 профильле смена форматында 12-нче халыкара сәләт яшьләр укыту форумы үтте.
Forum davamında Biler Şirliginde Janlı Sәләт Туры Эфирлар студиясы эшләде. Меңләгән тамашачы сәләт яңалыклары белән онлайн форматта таныша алды. Ел буена 30 меңнән артык язучы социаль челтәрләр аша сәләтнең барлык проектларын күзәтеп барды. Чувашиядәге Сәләт Батыр яшьләр үзәгендә birinci alanlar açıldı. Yıl davamında işlevşi Fensar, Yıldızlı üzeklerinde otna sayın Sәләтнең türlü proyektları uzdırılıp gile. Tatarstan, Başkırtıstan, Çuvaşi Respublikalarında hem Samara ülkesinde 24 tübek Sәләт klubu uz işşenligin alıp bara. 2023 yılda Sәләтнең fənni hem oku işşenligin bir məğarif sistemasına birleştiruşi, balalarga hem yaşlarga intellektual icad potensialın aşarga hem üstürürge mümkünlük bire turgan edebi icadi proyektlar uzdırıldı. Eydamanlar Mektebi Sәләтнең şeygi proyektları için 240'lap baş yetek, okutuşu, metodist 500'lap eydaman əzirlədi. Sәләт yurtun, sәlətli balalar hem yaşlar bilen işlevşi zamanşa uzakka eğlendiru işi alıp barıla. Oңайлы, sıfatlı innovasiya virtual Sәләт dünyası deyip atalgan yana sonlu platformunu kullanışqa kirtu prosesi bara. Erdi enileri Sәләттə terbiyelengen mektepke yaştagi balalarını jiyişi hem üstürüşü Belekeş klubu uz işşenligin devam ete. Oku yılın yana Aşış gimnaziyasında başlagan Sәләтнең Asıltaş mektebi 1-ci, 2-ci, 3-ci hem 4-ci her sınıflarında 89 okuşasın üstüre. Tatarstan Respublikası reisi Puşu bilen Pozanda, Olabuğada, Yarşallı'da, Oktanış'ta, Elmet'te hem Tübenkamı'da bilingual adımlar mekteplerinde 25 Sәләт sınıfları açıldı. Sәләт birleşmesi yıl sayın İslam hizmetteşliği uyuşmaları illerinin yaş işbekerleri forumu, İFO yaşlar modeli gibi zor hem ehemmiyetli şaralar kere. Şulay Yaşlar Diplomatisi Akademiyası bilen birlikte Xalqara şaralar kompleksi uyuştura. Rusiyanın eyde barışı yugarı oku yurtları bilen partnerlikte proyektlar kere. 2023 yılda Sәләт 20 minglep balanı, yaşlarını hem okutuşlarını birleştirdi. Sәләт proyektların turmuşqa aşıruğa hem Sәләт mühitin nığıtuğa uz ülüşügüzni kirtuğuz. Sәләт bilen bir dolğunda bulganıgız üçün. Rahmet. Şulaydı. Biz bugün 2023 yılda netice yasıyız. Sәләт mümkünlükler mühiti. Akıl, ruh, til birligi. Aslında Timur Cededovич, mana siz o'zingiz Sәләттә булган кеше бит инде, башка вазифага килгәчтендә сез Сәләт белән калдыгыз, менә хәзер алдынгылар хәрәкәтендә. Нинди сезнең уртак проектлар, сез Сәләтне ташламыйсыз булып чыга. Шулай бит? Әйтәләр, эш урының үзгәрсә дә Сәләт синнән бер кая китми. Сәләт ул кемнең өчендер бәлки яшәү рәвеше, балалар өчен аеруча җәйге каникулларны көтәсең. Хәзер вакытта инде җәйге генә түгел, ел дәвамында 50-дән артык алан. Ул синең дусларың, аралашу мөхитең, остазлар да шунда. Кем Сәләттә сәркеш булып, аннары әйдәман булып, аннары бар җитәк булып катнашып, гел бергә атлый, минем өчен мин үземне андый кешеләр арасына кертәм. Ул яшәү рәвеше генә түгел, ул фикерләү рәвеше. Һәм ул күпкә көчлерәк. Чөнки Сәләттә булган низамәтләр, принциплар, тәртипләр, кагыйдәләр, алар ничектер синең өчен яшәү кагыйдәләренә әверелә. Шуңа күрә әлбәттә, кая эшләсәм дә барыбер Сәләт минем эчемдә һәм мин
менә шул дөньяны үстерүгә никадәр көчем бар, шул кадәр ярдәм итәргә тырышам. Ниндидер уртак проектлар бармы? Алдыңгылар. Уртак Менә алдыңгылар уртак проектлар да бар. Һәм олар минемчә сәләт өчен дә кызыклы, файдалы, сыйфатлы һәм алдыңгылар хәрәкәте өчен дә. Әйтик, үткән елны без бергә уртак сменаны үткәрдек. Биләр форумында, 6-нчы форум, лидерлар форумы, ул уртак форум итеп оештырылган иде. Анда барлык районнардан алдыңгылар хәрәкәте белән кызыксынган яшьләрне чакырдык һәм шул бер атна эчендә безгә сәләт мөхите, биләр җирлеге көчле генә команда тупларга бик зур ярдәм күрсәтте. Һәм шул команда бүгенге көнне ул алдыңгылар хәрәкәтен әйдәп баручы командасы дип әйтер идем. Чөнки һәрбер районнан берничә бала килеп, сәләт һавасы белән сулап, алдыңгылар хәрәкәте белән танышып, хәзер алар 5-10-15 кеше генә түгел, һәрбер районда 200-дән артык алдыңгылар хәрәкәтенең актив катнашучылары бар. 1500-дән артык безнең алдыңгылар хәрәкәтенең клублары бар. Әлбәттә, без бик шатланабыз шундый сәләт белән дус булуыбызга. Ул башкача була да алмый, әмма ләкин ул безгә көч бирә. Чөнки әгәр дә әйдәманнарны карасак, әйдәманнарның алдыңгылар хәрәкәте, лагерьларының, аланнарның, әйдәманнарның яртысы, алар ничек тә булса барыбер сәләт белән бәйле, һәм сәләт технологиясын кулланып торабыз алдыңгылар хәрәкәтендә. Шулай ук 6-нчы сменаны үткән ел биләрнең 6-нчы сменасын искә алсак, анда да әлбәттә бу алдыңгылар хәрәкәтенең беренче шундый зур проекты дип атар идем. Лагерь форматында үткән. Һәм анда безгә бик каты булышты сәләт командасы, яшьләр эшләре министрлыгының командасы һәм шул сменада катнашкан әйдәманнарның яртысы, бәлки күбрәк тә, монда аяз төгәлрәк бәлки әйтә алыр. Алар бездә алдыңгылар хәрәкәте эшчәнлегендә активрак катнашырга телибез дип кабул итү тантанасында катнаштылар. Безнең бар махсус церемония, алдыңгылар хәрәкәтенә кабул итү церемониясе, аның өчен анда сүз бирү дигән шундый матур күренеш бар. Аннары һәрбер кешегә махсус билге бирелә. Менә шунда күп кенә сәләтлеләр, күп кенә әйдәманнар катнашты һәм хәзер дә без бергә алдыңгылар хәрәкәтен үстерәбез. Алла бирсә, быел да биләрдә 6-нчы сменаны бергә үткәрергә ниятлибез. Һәм әйдәманнар, үзебезнең әйдәманнар мәктәбен башлап җибәрдек алдыңгылар хәрәкәтенең. Һәм шунда, әлбәттә, без сәләтнең технологияләрен кулланып торабыз. Чөнки минемчә бу фильм бик әйбәт күрсәткеч сәләтнең бүгенге көнне нәрсә икәнлеген. Ул бер яктан әлбәттә уку-укыту технологиясе, икенче яктан сәләтле яшьләр өчен үз үзләрен табу мөмкинлеге. Аннары ул буыннарны тоташа торган күпер булып тора. Ул әлбәттә туган тел, татар теленә карата халыкта кызыксыну гына түгел, менә шул тамырлардан килә торган бәйләнешне тояр өчен бик көчле ысул булып тора. Кемнең өчендер яшәү рәвеше, фикерләү рәвеше,
iş урыны да безнең 200-дән артык, без аны санап та тормыйбыз. Сәләт гаиләсе бар. Шуңа күрә бик табигый нәрсә сәләтнең үзенең үз мәктәбе барлыкка килүе дә. Шуңа күрә әлбәттә алдынгылар хәрәкәте һәм сәләт оешмасы, сәләт мөхите безнең миссиябыз, максатларыбыз тәңгәл. Шуңа күрә бергә шул эшчәнлекне алып барабыз. Әйдәманнарның яртысы сәләт белән бәйле дип әйттегез бит инде. Шулай дип әйтеп булаймы? Әйе, шулай. Рәхмәт. Җәйге компанияга ничек әзерлек бара, шул хакта әйтеп китсәгез иде. Яшьләр эшләре министрының күпме бала катнашыр дип, сез укучы, яшүсмер катнашыр дип ниятлисез? Хәерле иртә барчагызга да, безне туры эфирдан караучыларга да, хөрмәтле журналистларга. Инде җәйге ял итү компаниясына килгәндә, монда инде без дөрестән дә сәләт белән берлектә инде кышын аена инде узган елдан ук башлап, әзерлекне башлап җибәрдек. Монда инде без балалар белән киләсе җәйне уздырырга теләүче студентлар өчен инде әйдәмәннәр мәктәбендә уздырып киттек. Һәм инде әгәр дә соннарга килә калсак, быел инде без 500-дән артык әйдәманны һәм инде 150-дән артык баш җитәкне төрле аланнарда һәм форумнарда 8000-дән артык баланы кабул итер дип ышанып планлаштырып күз алдында тотабыз. Шулай ук инде сәләтнең бит инде без инде беләбез, аланнарда гына түгел, онлайн компаниялары, проектлары да бар. Монда инде без онлайн форматта 7000-гә якын баланы кушылуын көтеп калабыз. Әгәр дә инде географияга килә калсак, ул шулай ук инде Татарстанда гына түгел, инде безнең күрше төбәкләрдә дә аланнар эшләп киләчәк. Татарстанга килгәндә ул инде Лаеш йолдызлык лагере безнең Кама тамагында, Азнакайда, Байлар Сабасында, Алексеевскта инде, һәм инде күршеләребез ул Башкортстан белән Чувашия республикаларында да урнашкан барлык уңайлыклар булган, күбесе инде аның ел дәверендә эшли ала торган базаларда алар ял итәчәкләр инде безнең әле киләсе компания кысаларында. Һәм инде әлбәттә Изге Болгар җирендә инде безнең традицион рәвештә 6 форумны уздыруны каралган. Анда инде менә Тимур абый да әйтеп китте, аның бер форум инде ул алдынгылар белән, беренчеләр белән берлектә булачак инде безнең смена. Һәм гомумән соннарга килгәндә сәләтле җәй 2024-тә безнең 24 профильле алан эшчәнлеге булыр дип көтелеп кала инде. Бу аланнар һәм сменалар дәверендә без шулай ук инде тарихка, туган телгә карата күп кенә чараларны булдырырга өметләнеп, ниятләнеп калабыз. Һәм инде менә без узган елны да уңышлы гына үткәреп киттек. Быел да шулай ук Болгар туган тел сменалары уздырырга ният бар. Һәм инде Иске Казан җыены уздыруын шулай ук көтеп калабыз. Күрше төбәкләр дип әйттегез, кайсы төбәкләр әйтеп китә алмассыз микән һәм кайларда? Әгәр дә менә базаларга килгәндә, ул инде Башкортстан белән Чувашия. Инде балаларның үзенең географиясына килгәндә, монда инде бөтен төбәкләр дип әйтсәң ялгышмабыз, потому что Рәсәй генә түгел, чит илләрдән дә күп кенә балалар, алар инде көтеп торалар инде бу аланны. Әле менә без кичә генә кайттык, Мәскәүдә дә, ВДНХда ашап утырганда тәмле булсын дигәч, ул инде аш булсын дип җавап әйтүчеләр бар. Дөрестән дә сәләтле балалар, алар инде бөтен шәһәрләрдә дә бар, аларны инде менә аурысы дип әйтим инде, аларны бөтен җирдә беленеп торалар. Кайсы чит илләр? Әйтә аласың. Чит илләргә килгәндә, ел саен әйтик, узган елны Төркиядән балалар катнашты, шулай ук Үзбәкстаннан булган балалар бар иде. Төрле елларда төрле илләрдән балалар катнашалар. Һәм инде бу елны да катнашырлар дип көтәбез. Рәхмәт. Аяз Фәнис, сорауыбыз, менә без күрдек инде кемнәр укытканын, әйме быел да ниндидер менә укыту системасына ниндидер яңалыклар кертеләдер инде, шулар хакында сөйләп китсәгез иде, кемнәрне чакырырга ниятлисез һәм нәрсәгә сез басым ясаячаксыз? Барыгызга да
Hayırlı günler. Elbette biz özümüzün mühitimizni iň birinçiden oku okutu mühiti dip äýtäbis. Hem yıl sayın nindidir ýanlyklar kirterge tilibis hem kirtäbis. Eger de bu ýylga kelsek, biz indi Aygül Azat'ın aýtgança Eýdamanlar mekdebini başlap jiberdik. Noýabr aýyndan başlap hem mundan ok bizning ýanlyklar başlandy dip äýteyim. Barlyk sälät alanlarında gatnaşyrga tilegen eýdamanlar üçin, studentlar üçin biz mahsus online dersler buldurdyk online platforma hem eger de sen Kozanda turmasaň da, başga şäherde bolsaň da sen bu derslerini ötüp alga taba indi bizning bilen işini başkara alasyň. Alga taba biz uzgan yıldan başlap özümüzün metodistlar mektebini uzdıra başladık. Hem eğer de bizning ilk dip äýtem indi ýönelişimiz bolgan bolsa, ol direktorlar, ülken eýdamanlar hem metodistlar. Hem bu ýylny şul sistemaga bizning koşuldy media bilgiçler. Demek häzirgi wagtda media barlyk kişinin barlyk turmuşunda bir adımda anyň bilen bara dip äýtim indi hem etýenilerge de seletke kile almagan balalarga da ýeşlerge de elbette her wagtda kyzyk. Nişiler miken balalar selet alanlarında programmalar nişik uzam eken hem anyň syfaty tagyn da zurrak bolsun üçin biz fevral başında, yanvar ozagında, fevral başında mahsus media mektebini uzdırdık. Şunun bilen bir rətten närseni äýtäsi kile, fevral bilen bizning işimiz tamamlanmady. Häzirgi wagtda da bizning derslerimiz bara, hem alga taba da baraşak, hatda jeýge hatla. Häzirgi wagtda alanlarynyň baş ýetekleri bilgili, olar komandalaryny toplaýlar, hem alga taba indi özleriniň programmalaryny komanda bilen birgelep toplaý başlaýlar, hem Allah berse mine mart aýyndan başlap her bir etýeni bizning saytlarga kirip, sosial şilterlerini qarap, barlyk maglumatny toplap özüne qarap, çünki seletning alanlarynyň profilleri olar türli, ol intellektual ýakdan da, ijad ýakdan da bar. Şol wagtda IT ýönelişler de bar. Balasy tilegenin, özü tilegenin soýlap, garizasyn jibere alaşak. Eýdamanlarga kelgende şulay ok ýyl dowamında işlewçi proýekt hem eger de bizning eýdamanlar mektebi ötken bolsa da, alga taba ýaz wagtynda biz eýdamanlar bilen birinçiden şol programmalaryny toplaýbys. Ikinci ýakdan elbette olarny bir professional ýaktan üstüräbiz dip äýtdim. Balalaryň psixologik özençelikleri, türlü ýaşdagy balalar bilen işläw usullary barysynda türlü ýaktan garaýbys hem Allah berse bu bizning jeýibizning uňuşly uzu için şunday tagın bir instrument dip äýtdim. Hem hatta jeýdan soň da bizning eýdamanlar bilen iş tuktamy, alga taba indi yıl sayın planlaştırgan şekilde 24-nji ýylda da noýabr aýynda biz özümizning eýdamanlar ýarışı proýektin uzdururga tilibis. Şulay Gustav әйтәм, şulay bizning менә яз көне көтелә укытучылар мәктәбе, безнең җәйге аланнарда катнашкан устазларны шулай ук biz сәләт мөхите белән таныштырабыз, чөнки алар төрледән төрле, кемдер югары уку йортларында студентларны укыта, кемдер югары курс студентлары, магистрлар килеп катнашалар, кемдер башка шәһәрләрдә яшәүче bilgiçler, hem alarını barısında birinciden sәләт мөхите белән таныштырабыз, безнең балаларга укыту методикаларын ничек тапшырырга икәнлеген барысында менә берләштерүче укытучылар мәктәбендә карыйбыз, һәм аларны бер дулкынга чакырабыз һәм инде берләштерәбез, туплыйбыз. Рахмат. Һәм менә безнең ел әйдәманы номинациясында җиңүче Илзия. Илзия башта менә үзегез белән таныштырып китсәгез иде, сез кайдан һәм нинди ничек сез җиңүгә ирештегез?
Әйе, барыгызга хәерле көннәр. Гомумән, сәләткә ничек эләгүем турында бераз сөйләп китәсем килә. Мин сәләткә беренче тапкыр 2016 елда килеп кердем. Минем уку йортымнан, ягъни мәктәптән актив кеше буларак җибәргәннәр иде һәм минем беренче аланым ул да булса Болгар туган тел иде. Сүз уңаеннан 2023 елның җәендә мин Болгар туган телгә янәдән әйләнеп кайттым, әмма инде икенче рольдә. Бу шулай ук минем өчен аерым әһәмияткә ия. Һәм менә сәлкеш булдым, әйдәман булдым. Быел Алла берсә үземне инде баш итәк ролендә шулай ук сынап карыйчакмын. Гомумән нәрсә әйтәсем килә, менә сәләт ул мөмкинлекләр мөхите диебез. Һәм бу чыннан да шулай, чөнки нинди генә баскычта син булмасаң да, менә ничек булсаң да, сәләт ниндидер яңа тәҗрибә сиңа бирә, ниндидер яңа үрләр яуларга этәргеч бирә һәм әйдәманнар ярышы минем өчен бу әлегә иң зур җиңүләремнең берсе дип әйтәсем килә. Ничек ирештем? Үзем булдым һәм инде әлбәттә сәләттә булган барлык теге нисәмәтләрне, теге принципларны белеп һәм әлбәттә инде балаларны яратып шушы җиңүгә ирештем дип уйлыйм. Быел менә исә инде хәзер исә сез менә беренче җиңүченең исемен белгәнсез инде. Бүген иде исә кич белән безнең пирамида концертлар залында Сәмрух ел премиясендә без башка номинациялар җиңүчеләрен шулай ук беләчәкбез. Шуңа күрә барыгызны да көтеп калабыз безнең матур премиягә. Кайсы яктансыз? Мин үзем- Кайсы мәктәптә укыдыгыз? Мин үзем Күкмара якларыннан, әмма дә ләкин мин мәктәпне Казанда укыдым, тәмамладым. 15-нче татар гимназиясе. Менә шунда укыдым. Ничек яхшы татарча сөйләшәсең икән, Казанда укыган кыз дип сорауга мине. Рәхмәт. Һәм менә алдыңгылар хәрәкәтендә катнашасың, менә иң яхшы әйдәманнарны Тимер Җәүдәтович үзенә алып торып карый икән. Әгәр дә чакырсалар, әлбәттә катнашачакмын. Мин һәр вакыт ачык барлык. Һәр вакыт алдыңга. Әйе. Рәхмәт. Сораулар бармы? Минем сорау бар иде, Болгар радиосы Әйе. яңалыклар хезмәте Лүтсия Шәрәфиева. Беренче соравым Айгөл Азатовна сезгә. Менә былтыр белүебезчә давыллар булды, урман ичендәге лагерьларда агачлар дауды. Быелгы куркынычсызлык чаралары ничек булачак? Чөнки сәләтнең бер лагере йолдызлы шулай урман ичендә. Икенче сорау Айгөл Таһировна сезгә. Путевка бәясе буенча былтыр Хайран гына кеше икешәр ел сайын икешәр баласын җибәрүче кешеләр әзрәк бәягез кыйммәтрәк дип әйттеләр. Шул 27-28 мең булды бит инде. Менә аннан алдагы елны сезнең акчаны кире кайтару мөмкинлеге дә бар иде. Менә быел андый кешбек кебек андый мөмкинлек булачакмы? Һәм тагын бер сорау сезгә үк шулай ук ашау мәсьәләсе. 7нче класслар, 8нче класслар үсмер балалар менә шул вакытта смена ахырында августларда әзрәк ашау мәсьәләсе буенчалар ашсы килә дип йөриләр. Менә сезнең хәзер бик әйбәт лагерьлар. Аларда менә балалар үзләре әйбер сатып ала торган шулай кафеме, шулай бер кибет ише әйберләр ачып булмыймы? Рәхмәт. Айгөл Азатовна башта сезгә. Аха, Куркынычсызлык. Куркынычсызлык сорауларына килгәндә, монда инде без Лаеш районы белән бергә дә гомумән кайсы аланнар, кайсы районда, кайсы төбәктә урнашуына карап, андагы оешмалар белән, МЧС белән, Роспотреб белән барлык калган оешмалар белән без элемтәдә торабыз, әзерлекне алып барабыз. Агачлар буенча шулай ук аларны тикшерәчәкбез. Аланнар эшли башлау алдыннан инде ул яктан дөрестән дә андый вакыйгалар булган иде. Аллага шөкер, барда әйбәт кенә узды. Без аны тиз генә порядокка китердек. Ул вакытта инде быел инде шулай ук андый шторм вакыйгалар булмас дип өметләнеп калабыз, ләкин табигатьне белеп булмый. Шуңа күрә инде ул ял компаниясе башланудан ук инде без инде 24 сәгать буенча гел элемтәдә торабыз. Барлык лагерьлар белән, барлык аланнар белән, барлык баш җитәкләр белән. Рәхмәт.
Шуны тагын да өстим. Куркынычсызлык таләпләре әлбәттә беренче очракта тора. Һәрбер әти әнисе үз балаларын, иң кыйммәтле балаларын безгә ышанып тапшыралар һәм әлбәттә үзебездән килгәнчә барлык шартларын да үтәргә тырышабыз гына түгел, үтибез, карыйбыз һәм инде шушы юнәлештә зур гына командалар эшли һәрбер аланда һәм шулар өчен җаваплы кешеләр бар. Бәяләргә килгәндә быел Рәсәйдә белгәнемчә кэшбэк системасы каралмаган, ул узган елында булмады, 2 ел элек булган иде, әти-әниләр өчен әлбәттә бик рәхәт иде. Юламалар бәяләренә килгәндә, сәләтнең юламалары, сәләт аланнарының юламалары теге республикада караганда уртача бәядә тора. Без әлбәттә күзәтәбез безнең белән бер рәттән эшләүче аланнарның бәяләрен дә шулай ук һәм инде үзебездән килгәнчә тырышабыз бу бәяләрне бик нык арттырмаска, шулай ук шуның белән бер рәттән әлбәттә тормышта бер урында тормый, үзебез беләбез, сыйфатлы, эчтәлекле программаны әзерләү өчен дә, шулай ук югары дәрәҗәле белгечләрне җәлеп итү өчен дә әлбәттә балаларның шул ук ашау мәсьәләләрен сыйфатлы итеп оештырыр өчен әлбәттә билгеле бер чыгымнар кирәк. Без бик рәхмәтле, әлбәттә дәүләт тарафыннан безгә юламаларның ярты бәяләре бирелә, ярты бәяләре һәм шулай ук без әти-әниләрдән дә шушы бәяләргә өстәп юламаларны сатып алуын әлбәттә булдырабыз. Менә әлбәттә ел сайын шул сорау барлыкка килә, шуның белән бердән без бер үк тормышта яшибез. Һәм инде ашау мәсьәләләренә килгәндә, безнең туклану аланнарда 5 тапкыр каралган, аларның 3-се инде иртәнге аш, төшке аш һәм кичке аш һәм шуңа өстәп полдник белән йоклар алдыннан бирелә торган ашау. Әгәр дә махсус балаларның тагын да ашыйсы килә икән, һәр вакыт безнең ашханәләрдә өстәмә порциялар бирелә балаларга, күбрәк егетләргә. Әгәр дә сорыйлар икән, бер качан да без аларга юк дип әйтмибез һәм тырышабыз аларны ашатып җибәрергә. Һәм инде махсус кафеларга килгәндә, аланнарда, безнең аланнарда бүгенге көнгә андый кафелар каралмаган. Әлбәттә, без беләбез, Роспотреб тарафыннан безгә рөхсәт ителгән ашамлыклар исемлеген һәм шуны инде без үзебезнең менюда чагылдырабыз. Кафелар ачу мөмкинлеге дигән андый кибетләр ачу яки кемнәрдер эшмәкәрләр белән хезмәттәшлек итү андый мөмкинлек бармы? Шундыйрак сорау булган дим. Андый идеялар бар, әлегә безнең аланнарда алар каралмаган. Чөнки күбрәк менә балаларны менә үзебезнең ашханәдә пешерелгән ризыклар белән без аларны тукландырабыз. Әгәр дә менә күп кенә әниләрдән шундый кайтаваз килсә, өстәмә бәлки карарбыз да аланнарда. Әлегә юк. Рәхмәт, Зилә. Исемде Зилә Тәрҗеманова Ялкын. Айгөл Әхиревна, сорау сезгә, аланнарга килгәндә, быелны барлыгы ничә алан булачак? Һәм белгәнемчә, быелны яңа аланнар да өстәләчәк берничә һәм кайберләре киресенчә үткәрелмичәк. Менә шуның турында тулырак сөйләй аласызмы? Бу җәйне безнең җәй көне 24 алан каралган, шуңа өстәп Болгар туган тел аланы һәм форумның 6 сменасы барсында санасак, алан буларак 31 алан дип кабул итәбез. Иске традицион булган аланнар шулай ук үз эшчәнлеген дәвам итәчәк. Яңаларын килгәндә безнең сәләтнең үз мәктәбе бар, Тимур Җәүдәтович әйтеп узды. Сәләт Асылташ мәктәбе нәкъ менә шушы Асылташ мәктәбе укучылары өчен яңа алан булдырылачак һәм аларны җәй көне дә без бер мөхиттә җыеп аларның уку-укыту мөхитен дәвам итәчәкбез. Һәм шулай ук безнең
адымнарда сәләт адымнар сыйныфлары бар. Алар бу елны 6 адымнар комплексында 25-әу һәм шулай ук менә мәсәлән шушы сыйныфларда укучы балалар өчен һәм шушы сыйныфларда укымаган, ләкин шушы мөхиткә тартылган балалар өчен махсус сәләт адымнар аланы эшләп киләчәк. Ул безнең Биләрдә булачак һәм Асылташ мәктәбе сыйныфлары өчен, безнең сафлары өчен безнең Чувашида Батыр аланында узачак алан. Шулай ук Батыр аланында яңа аланнар узачак бу елны һәм менә Чувашида яшәүче безнең ватандашлар өчен дә махсус аланнар эшләп киләчәк. Менә шулай яңалыкларга килгәндә. Һәм Кайбер өстәп китәсем килә, әйтәсем килә. Üçüncü, ялгышмасам, üçüncü смена, форумның üçüncü сменасы ул сәләтнең 30 еллыгына багышланачак. Чөнки быел белгәнегезчә сәләтнең туу елы 94-нче ел санала. Чөнки шул елны Арчада беренче сәләт аланы уздырылган иде. Менә димәк быел сәләткә 30 яшь һәм менә шул юбилей уңайыннан һәр аланда үзенчәлек булачак, әлбәттә, менә шул 30 еллыгы белән бәйле. Üçüncü сменада айрым теге сәләт ветераннары дип әйтәбез без, сәләтчеләр, кем 94-нче, 5-нче, 96-нчы елларда катнашкан сәл кешеләр, алар гаиләләре белән бергә биләргә килерләр, һәм анда шундый махсус смена шулай ук оештырылачак. Бармы аланнары кайсылар быелгы җәйге спискка кермәячәк? Безнең күп кенә аланнар бар. Без аларны төрле сәбәпләр буенча үткәрмибез. Аннары тагын ачып, яңартып җибәрәбез. Андай аланнар саны, исемлеге бар бездә. Әйтик, узган елны сәләт яр аланы уздырылган булса, бу елны ул уздырылмаячак. Шуның белән беррәттән яңа аланнар ачылачак. Узган елны җәй көне профильле аланнар 23 форумнар белән бергә, җыеннар белән бергә 30 иде. Бу ел 32 булачак. Хәерле көн, Илгизә Галиуллина, Шәһри Казан. Адымнарда 25 сәләт сыйныфлары бар дип әйттегез. Алар гадәти сыйныфлардан нәрсә белән аерылалар? Рәхмәт. Шушы адымнарда урнашкан сәләт сыйныфларының күбесе ул башлангыч сыйныфлары, 1-нче, 2-нче, 3-нче сыйныфлар, 2 8-нче һәм 1 7-нче, 1 6-нчы сыйныфта бар. Шушы рәтләрдә аларның уку-укыту, менә көн сайын уку-укыту дәресләренә сәләт хәрәкәте керми. Шуның белән беррәттән укудан тыш булган активлыкларында инде без сәләтнең активистлары, сәләтнең менә шушы сыйныфларны җитәкләүче укытучылар белән берлектә махсус программа булдырабыз һәм махсус чаралар оештырабыз. Һәм һәрбер адымнар мәктәпләрендә безнең махсус сәләт клубы эшләп килә һәм шушы сәләт клубы активистлары да нәкъ менә шушы сәләт сыйныфларында укучы сәл кешеләр өчен төрледән төрле уку-укыту, күңел ачу, иҗатка багышланган чаралар уздыралар. Һәм димәк инде нәкъ менә шушы сыйныфларда укучы балалар сәләт мөхите белән ел дәвамында, ел әйләнәсендә танышалар, катнашалар һәм шушы сыйныфларда укучы балаларны без чакырабыз безнең аланнарга, безнең форумнарга һәм инде алар менә барысы да шундый сәләтнең тормышы белән концентрат форматында танышалар. Димәк, төп белем бирү программасы аерылмый инде. Әйе. Рәхмәт. Тагын бармы сораулар? Монда мин дә шуны сорамакчы идем, менә бу адымнар мәктәбенә ничектер анда теге сайлап алу системасы ничегрәк шул хакта ачыклабрак әйтә алмассызмы икән?
сәләт сыйныфлары безнең 3нче ел эшләп киләләр. 6 сыйныфтан башланган 25 сыйныфка әверелдек. Бүгенге көнгә кадәр без сәләт сыйныфларын билгелибез, билгели идек мәктәп администрациясе, мәктәп укытучылары белән берлектә. Әйтик, менә мәктәптә билгелиләр, бу елны менә сәләт сыйныфларына менә шундый сыйныфлар өстәләчәк. Мәктәп администрациясе менә шушы сыйныфларны җитәкләгән укытучылар профиленә карап, һәм шушы сыйныфта укучыларны да карап билгели иделәр. Бүгенге көнгә кадәр хәзерге вакытта без актив аралашабыз шушы адымнар администрациялары белән, укытучылары белән берлектә, һәм менә шушы сәләт сыйныфларына сайлап алу моментын ничек дөресрәк итеп булдырырга һәм аны ничегрәк уртак эшчәнлек итеп дәвам итәргә һәм инде әлегә менә шулай. Ләкин бу аны аерырга кирәк. Бар адымнар мәктәбендә сәләт сыйныфлары, бар Асылташ мәктәбе. Ул ике төрле юнәлеш. Һәм Айгөл әйткәнчә, адымнар белән бергә без киңәшләшеп билгелибез менә шул адымнарда сәләт классларын. Асылташ мәктәбен без үстерәбез 1нче класстан. Быел инде безнең сәләт мәктәбенең 4 классы бар. Без 1нче класстан башлап җибәргән идек, 1нче 2гә күчкәч. Яңа 1нче класс кирде. Менә хәзер 1нче класстан 4нче класска кадәр безнең бар менә шундай мәктәп. Ул балалар белән бергә үсә. Киләсе елны, димәк, 5 класс булачак. Менә тагын 5-6 елдан инде тулаем 1нче класстан алып 11гә кадәр шундай сәләт мәктәбе. Шул мәктәптә, Асылташта, анда уку-укыту процессы да сәләттән. Укытучылар да, өстәмә белем сәгатьләре дә, аннары каникуллар вакытында шул мәктәптә укыган балалар, әти-әниләр һәм укытучылар өчен махсус аланнар, менә әйтик, менә бу шимбә-якшәмбе көнне Асылташ мәктәбе өчен махсус смена үтте, 2 көнлек смена йолдызлы аланында. Шуңа күрә аларны аерылып торырга кирәк. Һәм тагын да өстисе килә, шундый сорау булды, адымнар сыйныфларында һәм башка сыйныфлар белән нинди аерма бар? Без күбрәк бүгенге көндә шушы сыйныфларда укучы балалар белән сәләт клублары эшләп килсә, без инде безнең уку-укыту үзәге ел дәвамында шушы адымнар сыйныфларында укытучылар белән эшли һәм ел дәвамында без аларны чакырабыз безнең сәләт клублары, семинарлары кысаларында узучы программага, 1-2 көнлек программада алар актив катнашалар һәм укыйлар беренчедән. Һәм инде менә бу елны форумның 1нче сменасын без нәкъ менә шушы адымнар һәм сәләт клублары белән берлектә оештырабыз һәм мәктәп укучылары өчен аерым программа булганда без шулай ук укытучыларны да җәлеп итәбез шушы форумга һәм алар өчен дә менә 5 көнлек интенсив үткәрәчәкбез. Димәк, аларны ел дәвамында без әзерлибез һәм инде алар көн сайын балалар белән эшләрен дәвам итәләр. Сорауларыгыз бармы? Тимур Җәүдәтович, соравым сезгә иде. Менә Асылташ мәктәбе бит инде ул быел рус телле мәктәпкә китте. Менә сез бит аның кураторы кебек инде. Менә 1 ел узып бара. Ул балалар ул мөхиттә югалып калмыйлармы? Алар менә мин алар белән аралаштым 1нче класслар белән, классы бит инде алар сыйныфы. Аларның күбесе бик әйбәт татарча сөйләшә. Менә аларның шул татарча мөхитлары шул мәктәптә югалмыймы? Алар үзләренә күрә бер мәктәп булып яшиме анда? Рәхмәт. Әлегә бер мәктәп булып яши. Без бик рәхмәтле 107нче гимназиягә. 107нче гимназия
яңа гимназия. Һәм минемчә ул бик әйбәт фактор. Чөнки әгәр дә син беренче адымнан башлап нәрсәнедер бергә үстерәсең икән, син аның шул мәктәпнең теге принципларында бергә булдыра аласың. Бик әйбәт элемтә анда мөнәсәбәтләр мәктәп директоры белән, шул мәктәп командасы белән бергә барлык шартлар булдырыла. Һәм әйткәнемчә бу 4нче ел, бу мәктәпкә 4 яшь. Моңарчы ул 51нче мәктәп базасында эшләп бара иде. Теге мәктәптә теге татар телле түгел, татар мәктәбе түгел. Бик бу бик үзенчәлекле тема. Анда ниндидер бер, хәтта менә без беләбез, татар мәктәпләре бар, татар садиклары бар. Әмма дә ләкин анда балалар татарчада, русчада күп кенә очракта русча күбрәк сөйләшәләр. Минемчә бу менә киләсе ел әлбәттә бу безнең өчен ничектер яңа этап булачак. Чөнки бер әйбер ул башлангыч сыйныфларда менә шул мөхитне саклап тору. Монда әти-әниләрендә күбрәк ничектер алар әле кушылып катнашалар. Барыбер бала күбрәк гаилә белән бергә, менә инде 5нче класстан башлап ул ачыграк дөньяда актив, мөстәкыйль рәвештә катнаша башлый, шулай бит. Шул очракта әлбәттә бу безнең өчен ничектер икенче адым булачак, икенче этап. Аны бик зур игътибар белән без үстерәчәкбез. Бу бит ниндидер проект түгел. Без аны кемнең өчендер түгел алып барабыз. Үз балаларыбыз өчен алып барабыз. Минем улым да шул мәктәптә укый. Әлбәттә без аны сәләт ул барыбер теге зур булса да бергә бер гаиләдә кебек без аралашабыз. Балалар белән, әйдәманнар белән, әти-әниләр белән бергә шулай киңәшләшеп бергә бу мәктәпне дә без үстерәбез. Монда бер нинди дә ашыгыч юк. Саннар турында без уйламыйбыз. Ничә бала булырга тиеш? Әйтик, ничә мәктәп булырга тиеш? Менә әлегә менә шул 107нче гимназия дигән бакчада менә бер алмагач бар. Ул сәләт мәктәбе. Менә шул бакчада без бу алмагачны үстерәбез матур гына. Шул мәктәп директоры белән бергә киңәшләшеп, әти-әниләр белән бергә, әлбәттә 5нче класста, 4нче класстан 5нче класска күчә торган балалар, алар өлгергән булырга тиеш. Бәлки без менә бүген үк әйтә алабыз, 4нче класста барлык укыган балалар, бәлки шул ук составта 5нче класска керә алмаслар бәлки дип уйлыйм, чөнки бу бик профильле класс сәләт мәктәбе. Бәлки башка класслардан, теге тел ягыннан да, барлык яктан да өлгергән балалар 4нче әдән түгел, 2нче класстан 5нче әгә күчеп сәләт мәктәбенә керәчәк. Әлегә без менә шул юнәлештә эшне алып барабыз. Рәхмәт. Рәхмәт. Олар бармы? Менә бу номинацияләрдә җиңүчеләргә нинди бүләкләр каралган? Мөмкинме әйтергә? Бу номинацияларда җиңгән безнең сәләтлеләр өчен беренчедән Самрух сыны тапшырылачак. Бу инде безнең символыбыз һәм зур сәхнәдә командалар алдында нәкъ менә җиңүгә лаеклы сәл кешеләрне, әйдәманнарны һәм командаларны билгеләячәкбез. Һәм шулай ук безнең
премия безне үткәргәннән башлап, бу ел инде 9-нчы тапкыр без ел сайын ачып җибәрәбез үзебезнең фан сәләт исемле мәйданчыгыбызны һәм шушы премиядә җиңүче лауреатларыбыз, җиңүчеләребез өчен махсус акчалата премияны булдырабыз һәм шушы премияны булдыруда һәрбер кеше дә катнаша ала һәм барлык җыелган сума нәкъ менә шушы 9 җиңүче арасында бүленәчәк һәм инде җиңүчеләрне акчалата премия белән дә бүләкләячәкбез. Узган елны 700 мең сумнан артык акча җыелды һәм инде барысы да менә шушы җиңүчеләрне бүләкләү фондына тапшырылды. Һәм бу елны да инде бүгенге секундта, бүгенге минутта 600 меңнән артык акча бар шушы фан сәләт мәйданчыгында һәм кичкә кадәр никадәр җыелачак, барысын да бүлеп безнең җиңүчеләребезгә бирәчәкбез. Һәм шулай ук безнең күп кенә партнерларыбыз бар. Аларга да бик зур рәхмәт. Ел дәвамында сәләт проектларын, сәләтлеләрне хуплап торып, аларга ярдәм күрсәтүче партнерларыбыз бар һәм партнерларыбыздан махсус бүләкләр дә тапшырылачак безнең Сәмрух ел премиясе җиңүчеләренә бүген кич белән. Рәхмәт, әмма бу 700 мең ул ничә кеше арасында бүленә һәм 600 мең ничә кеше арасында бүленә? Узган елны менә 9 номинация арасында бүленгән иде, бу елны да 9 кеше арасында иде. Һәм бу елны да менә 9 җиңүче өчен менә шушындый безнең премия фондыбыз булачак. Инде махсус номинацияларга килгәндә партнерларыбыздан бүләкләр менә шушы махсус номинациялар өчен биреләчәк. Рәхмәт. Безнең вакытыбыз төгәлләр килә. Сорауларыгыз булмаса, журналистларга нинди теләк тәкъдимнәрегез бар? Бик зур рәхмәт бүген безне чакырганыгыз өчен, безгә битараф булмаганыгыз өчен һәм сораулар биргәннәрегез өчен. Һәм шулай ук безне күзәтеп баручы әти-әниләр, бәлки сәләткә теләүче сәлкешләр, балалар, без сезне көтеп калабыз безнең җәйге аланнарда һәм ел дәвамында үткәрелүче безнең һәрбер проектта, һәрбер чарада һәм без сезнең өчен һәрвакыт ачык. Сорауларыгыз булса, сәләт йортына килә аласыз, сәләтнең социаль челтәрләренә яза аласыз. Сораулар бирегез, шалтыратыгыз, килегез, бергә булыйк. Бик зур рәхмәт безне монда чакырган өчен, җыйган өчен һәм Сәмрух ел премиясендә очрашырбыз. Рәхмәт сезгә.